Үз эшенә бирелеп, чын күңелдән тырышып һәм яратып хезмәт итүче кешеләргә сыкланмый мөмкин түгел. Яңарыш ширкәтендә 30 елга якын сыер савучы булып эшләүче Фәния Гыйльмиеваның хезмәт сөючәнлеге, авыл өчен җан атып яшәве күпләргә үрнәк булырлык. Кышкы буранга, көзге пычракка, ял көннәренә карамыйча, иртәнге сәгать 4-тә терлекчелек фермасына ашыга ул. Авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән кешенең иртәгәге көнгә ышанычы бар. Тамагы тук, өсте бөтен була. Яратып эшләгәч, авырлыгы да сизелми дим. 4-нче яртыда шушында фермага эшкә чыгам. Аннары сәгать 4-тә инде савым башлана. Осларны крибез. Чистартабыз дигәндә сыер савабыз, бик чиста итеп саварга тырышабыз, инде сөтләрне югары итеп җибәрергә тырышабыз. Мин үземнең эшемнән бик канәгать. Сыерларымны, эшемне, хезмәтемне бик яратып киләм эшкә. Үземнең шушында фирмада калганыма бер дә үкенмим. Фәния Гыйльмиева тумышы белән Кәчә авылыннан. Ишле гаиләдә туган кыз, әти-әнисенә булышып, кичкенәдән үк колхоз эшендә кайнашкан. Башка яшьтәшләренеке кебек, шәһәргә китү теләге белән янмаган. Авыл тормышын якын иткән. Авылны күбрәк яратканмындыр инде, күбрәк. Сыерларны күбрәк яратканмындыр. Безнең өебездә дәген 2 сыер бар. Малларны күп итеп асрап торабыз. Авылда калсаң яшәргә була, Аллага шөкер. Вакытында хезмәт хакларын биреп баралар. Эшләгән кешегә эше дә бар, ашы да бар. Фәния Гыйльмиева бүгенге көндә алдыңгылар сафында бара. Хезмәт күрсәткечләрен район, ширкәт җитәкчеләре дә югары бәяли. Һәрбер сыердан 20 литр сөт савып ала. Барысы да тырышлыктан, сыер савучының җаваплылыгыннан, малларны яратудан тора ди ул. Менә әле яңа гына 5 ел булды яңарышка безне рестораннарга сыйладылар, Аллага шөкер. Ярый, Аллага шөкер, бүләген биреп торалар. Бүләкләрен бәйрәм сайын биреп торалар. Яңа елларда да калдырмыйлар, Аллага шөкер. Рәхмәт җитәкчеләребезгә, Аллага шөкер. Хәзер күп эш нигездә механикалаштырылган булса да, сыер саву зур көч таләп итүче хезмәт булып кала. Хезмәте матур булган кебек, гаилә тормышы да күркәм Фәния Гыйльмиеваның. Тормыш иптәше Илфат та авыл хуҗалыгы өлкәсендә хезмәт куя. Кызлары һәм уллары да әти-әниләренең хезмәтен үрнәк итеп куялар. Минем 3 балам бар. Улы кызым Биектауда администрациядә эшли. 2 малаем игезәк, алар бүгенге көндә Биектауда механика заводында эшлиләр. Берсе ял вакытларында шушында үзенең ял вакытында шушында чәчүгә кайта. Зур К700 тракторында чәчү чәчә. Моңарчыда шунда эшләде. Быел инде кыш көне эшләр булмагачыннан шунда барып заводка гынашты, һәммәндә шул трактор дип шушында эшкә кайта инде. Тормышта үз юлын табып, гомерен яраткан хезмәтенә багышлаган кешеләр бәхетле. Бәхетен читтә түгел, туган җирдә тапкан кешеләрнең берсе ул Фәния Гыйльмиева.